Тапшыруның алдагы котлау сәламен без Иске Колатка районы Иске Мастяк авылына юллыйбыз. Бүген үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Ногаев Расим Зариф улы каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны абыйсы Ринат, тормыш иптәше Рәйсә, кызлары Руфия һәм уллары Радик котлап, җылы теләкләрен ирештерәләр. Гомер юлыңда таяныр өчен ныклы терәгең, кайгыңны бүлешүче, ихлас килеш синең өчен сөенә белүче бер туган кардәшең булу олы бәхет. Ә инде минем бер туган энем бар булуы аңлатып бетермәслек сөенештә. 40 ел элек энем яраткан сөекле хатынын Фәнияне үз итеп матур гаиләсен корды. Татлы балалары туып, гаиләләренә олы сөенеш истәделәр. Икесе дә алар авылны сөйгәнгә, шәһәргә күчеп китү мәсьәләсен алларына гомердә куймадылар. Киресенчә, авылда яшәп матур көн күрделәр. Шыбырдап көн артыннан көннәр узды. Сизмәдек, инде якыныбыз, кадерле энем матур 60 яшьлек юбилеена да иреште. 60 яшь ул гомер уртасы. 60 яшь ул сыкланырлык, мактарлык, кайчак үкенеп тә алырлык матур мизгел. Безнең сөекле кешебез үзенең 60 яшьлек гомерен үрнәккә куярлык итеп үткәрде. Фәниягә ышанычлы ир, балаларына матур тәрбия бирә алган Газизәти, без якыннары өчен бик кадерле кеше булды. Энем, бик күп матур сүзләргә син лайык. Бүген инде син сөекле оныкларың өчен яраткан бабакай булып та гомер сөрәсең. Кадерле без, чын күңелдән сине матур гомер бәйрәмең белән котлыйбыз. Кайчан гына туган авылга кайтмыйм, син һәр вакыт безне кучак җәеп, ачык йөз белән каршылыйсың. Фәния безгә дә моның өчен күп рәхмәтләр укыйбыз. Алда да парлы канат кагып, бер-берегезне яратып, бала оныклар бәхетенә куанып яшәгез. Булган борчу мәшәкатьләр дә артта калсын. Алда сезне тик куанычлы хәбәрләр һәм бар яклап та уңышлар көтеп торсын. Барысы өчен рәхмәт әйтүгенә бик аз булыр, аны беләбез. Шуңа күрә матур бәйрәмеңдә чәчкәләргә сине күмәбез. Ни ул чәчкә? Шинәр дә ул бетәр, теләкләрне кабул итеп ал. Киләчәктә шундый ук син матур, шундый ук син гүзәл булып кал. Күп булды ул 60 ел гомердә, кайгысы да, матур шатлыгы. Көтсен алда сине якыныбыз күзләреңнең матур картлыгы. Моңлы җырда уссын иртәләрең, төннәрең дә тыныч уссыннар. Янәшәңдә һәр чак терәк булып, якыннарың синең торсыннар. Энем барга мин бик горур яшим, шатланам да тик син булганга. Рәхмәт сиңа, рәхмәт якын кешем, минем өчен өзелеп торганга. Хөрмәтле Расим Зарифович, юбилеегез мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Яшигәле шундый итеп, тамчыда үкенмәслек, рәнҗетерлек сүзләр әйтеп, геле гафу үтенмәслек. Туганнарым гел янәшә, шатлык кайгы килгәндә, туганлы булып яшәүләр, үзе бәхет илләрдә. Шатлык кайгы килгәндә, туганлы булып яшәүләр, үзе бәхет илләрдә. Яшигәле шундый итеп, сокланыйк үзебездә, туганнарга гашык булыйк, нур сипсен йөзебездә. Туганнарым гел янәшә, шатлык кайгы килгәндә, туганлы булып яшәүләр, үзе бәхет илләрдә.
наша шатылып кайгы килгәндә туганлы булып яшәүләр үзе бәхет илләрдә Яшигәле шундый итеп исеменә калсын илдә туганнар җырларлык булсын ибрәтеп моңлы телдә туганнарым гелгәнәшә шатлык кайгы булганда туганнар белән яшәүләр үзе бәхет дөньяда шатылып кайгы булганда туганнар белән яшәүләр үзе бәхет дөньяда туганнар белән яшәүләр үзе бәхет